Сөйлә. Бик күптәннән тавышың ишетмәдем. Шундый тансык миңа. Колак салыйм шатлыкларың чишмәсенә. Нинди көчләр шулай күчкән сиңа. Мин бәхетле. Тыңлыйм озак. Сөйлә. Сөйлә серләреңне. Яшь җаныңда нинди хыяллар бар. Сөйлә. Чәч тузгытып җилдә очынып килә-килә яшьлегеңнең назлы көең килә. Язгы яңгыр кебек җылы сүзең. Чыланырга ризамын мин. Кояш тәне чыгып килә. Сөйлә. Сөйлә миңа имин юллар юрап. Кайтыйм синең яңа тиз үк урап. Телә. Кайгы миннән йөрсен ерак. Җил чәчмәсен җырларымны урлап. Ә син сөйлә. Арыганчы сөйлә. Мин киткәч тә бергә чакны сагынып сөйлә. Мин кайткач та күпләр кебек соңлап кайттың димә. Шатлыгыма тимә. Онытсаң да мине, сөйлә. Хыш югында шул чак, кемне, ничек сөюеңне сөйлә.